бу көннәрдә йөгерә бәйрәмгә әзерләнә, коткаручылар менә шулай тизлеккә күнекмәләр ясый. Янгын чыгу турында хәбәр килеп ирешкәч, әлеге егетләр 1 минут эчендә киенеп, машинаны кабызып чыгып китәргә тиеш. Алар бүген һөнәри бәйрәмнәре көнне эштә, 31 декабрьдә дә нәкъ шушы состав кизү торачак. Командир Марат Мингалиев 10 елдан артык янгын сүндерүче булып эшли. Бәйрәм көнне кизү туру гадәти күренеш ди. Иң мөһиме аны якыннары аңлый. Телефондаша құтлайбыз енді бір-бірімізді. Алар аңлай бит инде аны барсында эш вакытында инде шулай туры килгәне. Ничего страшного инде. Без ярдәмгә һәр вакытта әзер. Без любой вакытта чыгып китәргә булдырабыз инде. Коткаручылар яңа ел бәйрәмнәрендә көчәйтелгән режимда эшләячәк. Татарстанда 2178 хезмәткәр кизү тора, 1025 махсус техникада әзер. Кирәк булса өстәмә рәвештә тагын 750 кеше һәм 244 техника файдаланылачак. Чөнки яңа ел бәйрәмнәрендә янгыннар саны 2 тапкырга арта. Мисал өчен, узган ел 30 декабрьдән 10 гыйнварга кадәр республикада 142 янгын булган. Анда 8 кешенең гомере өзелгән, 13 кеше тән җәрәхәтләре алган. Бу саннарны бүген хөкүмәт йортында гыйбрәт итеп сөйләделәр. Менә шундый җайланманың файдасы зур диләр. Аны бинаның түшәменә беркетәләр. Быел шундый 51 меңнән артык җайланма куйганнар. Төтен исе чыгуга ул кычкыра башлый. Рафис Хабибуллин Яшелүзәндә булган янгынны мисал итеп сөйли. Зилар районында быел 2 шундый случай булды. Значит, безнең подъезддан килеп җиткәнче ул бик каты чыгылды акырау. Значит, сирена настоящий. Шунда халык ишетә 15 кеше чыккан. Аның файдасын күреп, бүген кешеләр үзләре күп куя башладылар. Шуның өчен шатланабыз. 19 декабрьдән 10 гыйнварга кадәр республикада янгынга каршы режим гамәлдә. Кагыйдә бузучы физик һәм юридик затларга 10 меңнән 800 мең сумга кадәр штраф яный. Бәйрәмнең дә үз тәртибе бар. Мисал өчен, петарда шартлатканда торак йорттан 30 метр, сәнәгать оешмаларыннан 500 метр ераклыкта булу шарт. Выбор петард и фейерверков покупать их стоит только в специализированных магазинах. Петардаларны сатып алганда да игътибарлы булырга кирәк. Аларны теләсә каян алырга ярамый. Кибетчедән сертификат сорагыз. Петарданы балаларга бирүдә тыела. Яңа ел бик күпләр өчен көтеп алынган бәйрәм, ләкин нәкъ менә шушы чорда җаваплылыкны тиешенчә үтәргә кирәк дип белгечләр. Яңа ел үтәр дә китәр, менә шушы бәйрәм чоры күңелсез хатирәләр белән истә калмас өчен барлык таләпләрне җиренә җиткереп үтәргә һәм уяу булырга киңәш итәләр. Яңа ел чыршылары урнаштырылган мәйданнарда һәм җәмәгать урыннарында иминлекне саклау өчен тәртип сакчыларда көчәйтелгән режимда эшләячәк. Росгвардия хезмәткәрләре республикада күңел ачу чаралары була торган 300дән артык объектны тикшереп чыккан. Мәдәният учрежденияләре, күп кеше җыела торган урыннар, ул стационар яки вакытлыча куелган капкаларга объектны видео күзәтү системасы белән җиһазлану яктыртылуына игътибар ителде. Торак коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре дә бәйрәмнәргә әзер. Республика халкын су, җылылык белән тәэмин итү, чүп чар түгү һәм башка төр хезмәт күрсәтүне тиешенчә башкарырга ышандыралар. Интенсивная уборка в квартирах, помещениях, в кафе, в ресторанах. Яңа елны каршылаганнан соң 2-3 гыйнвар көннәрендә кешеләр илләрен җыештыра башлый. Шуның белән бәйле көнкүреш калдыклары да арта. Тиешле хезмәтләр моны аңлый. Торак йортлар яныннан чүпне ешрак түгәчәкләр. Без моның буенча иртәгә җыелыш уздырабыз. Башкала халкы махсус хезмәтләрнең эш сыйфатыннан әлегә канәгать. Башта үзенчә тырыша, хәленнән килгәнчә тырышалар. Әзерләнәләр. Бернәрсә происшествие булмасын, тынычлансын бәйрәмнәребез. Казан инде ул. Монда бөтен нәрсә тәртиптә. Махсус хезмәтләр көчәйтелгән режимда эшләсә дә, бәйрәм бәләгә әверелмәсен өчен һәркем уяулык һәм җаваплылыкны җуймаска тиеш. Илдар Сафиуллин, Ләйсән Сәитова, Яңа гасыр каналы.